Хайырлы көн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Бүген 10 июньгә туры килгән җомга иртәсендә сезнең белән эфирдә мин Миңназым Сәфәров булырмын. Адам баласы бишектән ләхеткә чаклы гыйлем өйрәнергә тиешле китап. Безнең халыкта исә тагында кистеребрәк әйтелгән киңәш тә бар. Кытайга барып булса да белем ал. Бүгенге кунагыбыз нәкъ менә шундыйлардан. Ул гомере буе гыйлем туплап кына калмыйча, аны татар халкына җиткерү өчен җан атып яши. Хатип Йосыф улы Миңнеголов 1939 елның 12 майында Татарстанның Зәй районы Апаш авылында колхозчы гаиләсендә туа. Урта мәктәпне тәмамлаганнан соң 2 еллап вакыт башта Таҗикстанның Ленинабад өлкәсендә заводта, мамык җыюда, аннары туган авылында колхозчы клуб мөдире булып эшли. 1959-1964 елларда ул Казан дәүләт университетының татар теле һәм әдәбияты бүлеге студенты. 1967 елның ноябреннән Казан дәүләт университетының татар әдәбияты кафедрасы укытучысы. 1972 елда 14 гасыр төрки татар шагыйре Сәйф Сарай иҗаты темасына кандидатлык, 1991 елда татар әдәбиятының шәрык классик әдәбияты белән тарихи багланышларын тикшергән хезмәтләре нигезендә докторлык диссертацияләрен яклый. 1984-1989 елларда филология факультетында декан урынбасары. Хатип Миңнеголов филология фәннәре докторы, профессор, Россия гуманитар фәннәр академиясенең хакыйкый әгъзасы академигы. Татарстанның һәм Россиянең ат казанган фән эшлеклесе, фән һәм техника өлкәсендә Татарстан Республикасының дәүләт бүләге лауреаты. Улы башыгызны кичитеп, иртә таңнан студияга килү өчен бик зур рәхмәт. Ләкин менә шундый сезнең турыдагы мәгълүматны тыңлаганнан соң мондый сорау туа үзенә үзе. Шундый кичкенә генә татар авылында туып, зур галим булу өчен адәм баласы төп нинди шартны үтәргә тиеш? Иң беренче үзенең туган җиренә, туган нигезенә, әти-әнисенә тугры булырга тиеш. Менә мин инде безнең әти сугышта халык була. Безнең 4 бала белән 5 бала бербез үлә инде шушы. Әнкәй инде шушы балаларны тәрбияли. Ул безнең әти дә, әни дә, мин инде язганым да бар. Безнең прокурор да, безнең укытучы да бөтен яктан. Менә шуңа күрә мин иң беренче үземдә нәрсәләр бар, иң беренче үземнең әнкәйгә урышлы. Каннан күчәргә тиеш баштаймы? Менә шушы ананың мин мәсәлән үзем ни бар, күңелем тулып китте менә ниләрдән инде өлкән әйгә эштәнкәй 12 елга 99 ел вафат булды. Инде менә улыгайга шушындай теге ир уртасын узгач та аның янына кайтканда мин малай килдем. Аның сүзенә бер кашанда каршы килгәнем белмим. Әнкәй сүзе безгә катгый канун, закон иде. Менә мин шушыннан аннан тышында хәзер тагын нәрсәләр. Иң беренче менә шу ата-анаңа аннан тышында хәзер менә мин үземнең теге һәрбер кешегә үзенең туган кадерле. Инде менә үзебезнең шу авыл кичкенә булса да инде ул хәзер аның табигате, аның кичкенә инешләре, урманнары минем өчен якын. Мин аларны һәр вакыт күңелемдә йөртәм. Менә улыгайгач аеруча инде шушындай шушы ниләрне табигатның тирә-юньне күз алдыннан гелтеге никебек кадрлар күп узып тора. Менә шушылар туган якка, шушындай туган табигатькә тугырлык. Һәм аннан тышында үзеңә менә шундый нинди максат куясың. Шушы нинди максат. Һәм менә инде безне әнкәй тәрбияләде. Улым ничек кенә булса да, улым кызым, кешеләрне рәнҗетмәгез. Кешеләргә авыр сүз әйтмәгез. Кешенекен урламагыз. Менә шушыннан намуслы дигән сүз әйтмәгез. Кешенекенә кагылмагыз. Менә шушылар. Һәм инде менә мин шушы ягыннан теге һәр вакытта үземнең тормыш принципларым инде итеп куйдым. Һәм менә минем азмы күпме уңышларым бар икән, иң беренче чиратта мин шушы әнкәйгә, үземнең туганнарыма, гаиләмә һәм аннан тышында үземнең шушы принципка кешегә таянмадым. Мине беркем дә арттан итмәде, хәзер шунда урында әзерләмәде, менә шушы ягыннан. Һәм аннан тышында менә мин бераздан аңлый башлагач та күрдем инде. Менә гәрчә ул кызыл сүз кебегрәк кабул ителә кай вакыт инде. Теге нәрсә бер максат, менә мин шушы ниләргә университетка кергәннән соң, аннан соң да халкыма теге хезмәт итү. Милләтемә, аның теленә, әдәбиятына, барлыгына, аның өчен теге нигә хезмәт түгү.
көрәшү дип әйтсәм бик ул нирәк булыр инде, ул хәзер күбрәк булыр. Шушы юлда үзеңне шушы юлга багышлау. Менә мин шушындыйрак дип уйлыйм, анда күптер инде әйтә башлар. Ни өчен әйтәм, чөнки бүгенге көндә дә бар, һәр ата-ана да үзенең баласын әлбәттә кешитәсе килә бит инде, зур кешитәсе килә, хәзерге телдә әйтсәк инде. Ләкин алар үзеңнең телеңне, үзеңнең тарихыңны белмичә дә, рус телендә генә гыйлем истеп тә зур кеше булырга өндәүне күз аттып әйтәм мин. Менә сезне дә бит рус телен өйрәнү ул татар авылында ул дәрәҗәдә булмагандыр дип буларак кирәк. Юк, безнең ни бар инде, теге күршедә урыс авыллары бар инде безнең бераз. Андагы урыслар безнең менә Шунак дигән авылда Бухара, алар шактый татарча беләдер. Менә шунда өйрәтелгәндер инде. Аннан инде азмы күпме өйрәтәләр инде, мин татарча белгәч, аңа рус теленә бик мохтаҗлык юк иде. Аннан инде менә 10 классны бетергәннән соң мин бит әле бер зимагурлыкта йөрдем. Елга якын. Бу инде нидә? Onu bitirgəç şunda əybir çıxdı. İndi yuqarı oxu yurtlarına 2 yıl staj bulurğa teyir, kürü üçün. Мен tuttum da hazır şunda niye gittim Tacikistan yağına, Linnabad qalasına indi. Anda benim bir doğan avişliydi. O min parayla armiyaga jiberdiler. Men şunda zavodqa şike kirdim. Hazır onda ne indi? O tabaşar degen şunda zor uran nedeler anda, radiatsiyalı, anda akşan köp bereler, ana etmeleri. Şunda men uruslar başqalar bilen oralaşa başlamanda bir qiyinlikta sezmedim ben. Hatta başına düşsem, bakmakçı bulasın indi? Yok, ondan mene bir qiyinlikta sezmedim. Hatta şunda bilem, marja kızlar bilen de dostlaşıp kirgenim. Tarmaş özü mecburiyete olayım mı? Bilesin de, iğrenesin de degen değil mi? Hiç andı qiyinlik men sezmedim. Hatta abi, Tatar'da Allah'a şükür zor galimler yeterlik, lakin biz aların kubisi turunda yubilli datalar жеткәшкәне bilemiz. Kim нәрсә белән шөгыльләнгәнен, кайда эшләгәнлеген, ничә ел эшләгәнлеген. Ләкин менә сезне якыннан белгән кешеләр, сезне күргән кешеләр телевизордан булмасынмы, радиодан булмасынмы, кая булганлыгыгыз, нәрсә эшләгәнлегегез, нинди доклад сөйләгәнлегегезгә кадәр белеп торалар. Bu нәрсә? Bu сезнең үзегезнең тынгысызлыгыгызмы? Әллә моның төбендә сез бит хәтерем ялгышмаса, әле авылда яшәгән вакытта газетада хәбәрче булып та торгансыз. Әллә менә бу журналистлык куәсе дә үзенекен эшлиме? Ул ни бар? Менә ниләрдә мин ничектер теге авылда эшләгән вакытта шул 1 еллап теге зимагурлыкта йөргәннән кайттым, әнкәй урган иде. Аннан клуб мөдире булып колхозда эшләм. Шул вакытта мин яза башладым. Мин шигырьләр азмы күпме язгалыйдыр инде. Район газетасына хәзер шунда язам, анда инде теге мәкалән килгәч куанасың. Фамилияңыз кайсы? Анда теге Петр Денис Емельянов бар иде, хәзер шушына мәрхүм инде, хәзер шушы минем авылда шул. Аннан шәһәр район нигә өлкә республика газетасына социалист Татарстан, ул вакытта Совет Татарстан иде. Татарстан яшьләренә шушыннан менә материаллар чыккач бер үзеннән-үзе бер стимул бирә куанып. Хәзер аннан мин менә шушы журналистлык дип әйтәм, аны гел ташламадым мин. Университетта укыган вакытта әле мин җәй бераз газетада эшләп йөргәнем белән, аннан радиода эшләп йөргәнем белән, аннан хәзер ниләрдә инде эшли башлагач та менә хәзергәчә мин газетка язышам. Бигрәк тә менә соңгы вакытларда мәдәни җомгада, аннан соң башка урыннарда. Шуңа күрә бер теге журналистлык бардыр инде ул. Ул табигатькә сиңгәндер. Журналист бер ни бит инде, менә ничектер кызыксындыра ул. Хәзер теге беләсе килә, аны белү генә түгел, башкаларга җиткерәсе килә. Менә шушы бер ни бардыр ул миндә. Башка журналистларга хас булган шушы сыйфат табигыйдыр инде ул. Менә сезнең Сейф сарайы турындагы мәгълүмат биргәндә әйттеләр, Сейф сарайы турындагы хезмәтләрегез турында. Ул моннан 700 ел яшәгән татар әдиби дип әйтәбез инде без, Алтын Урда чорында. Менә шушы Алтын Урда чорында яшәгән Сейф сарайы белән бүгенге язучылар арасында уртаклык бармы? Ул ни бит инде менә Алтын Урда чоры 2 гасырны безнең теге тарихыбыз ул. Татар тарихының бөек безнең теге чоры мен инде әйткәнемдә бар кабатланып, хәзер монда менә шушы татар тарихында, татар әдәбиятында бигрәк тә рухи тормышында 2 күтәрелеш бар. Берсе 14нче йөз Алтын Урда чоры, бер 20нче йөз башы. Һәм шуңа күрә бу чорда безнең теге шунда интеллектуаль, фикри, аннан соң мәдәни яктан үсеш, гыйльми яктан үсеш югары була. Һәм шуңа күрә менә безнең Кутып, Мәхмүд Булгары, Хисам Кәтип, аннан башка шундай Сейф сарайлар чыга. Һәм аларның менә иҗатларында әлбәттә бүгенге көнгә аваздаш юллар бар. Алар бит менә бер яктан теге үзебезнең монда халыкның тормыш тәҗрибәсен, теге моңа тикле тупланган казанышларны, икенче яктан аларның шунда өстенлеге. Алар инде урта гасырларда бит менә мөселман көнчыгышы, ул дөнья цивилизациясының үзәге урта. Һәм алар белән хәбәрдар, ул телләрне белгәннәр. Андагы теге әдипләр
әсәрләренең, аларның хәзер шагыйрьләрнең әсәрләрен алар камил белгәннәр. Мәсәлән, ул Әл-Мәгарриләрне, Имам Газали, аннан Фирдәүси, Рудаки, Сәгъди, Низами, менә шулар белән азыкланганнар. Һәм аларны үзләренең күңел казанда эшкәртеп, инде укучыларга җиткергәннәр. Һәм аларның әсәрләрендә менә тормыш тәҗрибәсе тупланган, әхлакы, аннан соң инсани теге шушындай ниләр инде фикерләр тупланган, хис-тойгылар, кешеләргә хас булган. Менә шуңа да күрә дә якын. Мәсәлән, мин инде кабатлыйм, кай вакыт булайрак дип инде бар синанда ким сине җаным дигәй, йөр синанда ким сине истәгәй. Бу Сәйф Сарай. Бар синанда ким сине җаным дип әйтә, йөр синанда ким сине теләп тора. Теләмәгән җиргә барма. Яисә менә шушындай әйтелә инде. Сәйф Сарайда бар хәзер шунда. Утырсаң ди күзем өстендә йирең бар. Бу якын иткән кешесенә. Бер урында иле утырсаң, кашым өстендә урының бар. Кашым өстендә, күзем өстендә утыр. Моннан да артык әйтеп булмый. Аннан инде аның шигырьләрендә нине күңелең теләсә бар, аны кыл. Вафасыз дилер аба, хәзер шундай тугырлыксыз зат син эй биле кыл, яратып әйтә. Аннан соң хәзер башка шигырьләре. Алар менә ничектер шушы ниләргә кирип китәрлек. Аларда шул тикле менә аз, теге тирән мәгънә тупланган. Менә минем дустым, фәлән еллык дустым, 60 еллык инде Рәдиф Гаташ инде аларны. Ул теге сөйләшкән сайын аннан мисаллар китерә. Кара, менә мин ди фәлән ел шагыйрь булып йөрсәм дә ди, булай ук әйтә алмыйм бит әле ди. Менә шундый тирән. Бит Рәдиф абыегыз инде Рәдиф Гаташ ул әдәбиятны, поэзияны яхшы белә, үзе дә югары дәрәҗә, ләкин ул да менә бәяли белә. Сәйф Сарай демәктән, Хатыйп абый, ул бит заманда сез аңа фәнни эшләргә алынган заманда Алтын Урда турында сөйләшү авыз тутырып сөйләшергә ярамаган вакытлар булган. Менә сез ничек алындыгыз шул темага? Аңа не? Ул вакытта безнең мәсәлә университетта укганда мин 59-64 елларны укыдым университетта. Бездә ул чорларны бик укытмыйлар иде. Моннан теге әйтеләдер инде ул. Аннан соң хәзер мин 3 елларын бит инде районда эшләп килдем, хәзер шуна мәктәп директоры, башка урыннарда. Хәзер 67 елның азагында килгәнем. Шунда миңа аспирантурага кирсәм, 2 балам бар инде. Хәзер аспирантурага кирсәм миңа ни бирмиләр. Тулай торакта бер бүлмә вәгъдә иткәннәр, мин бит районда үземнең теге перспективалы бүген иртәгә икенче секретарь булырга торган кеше райкомның мин. Шуннан бөтен диләрен ташлап килдем бит мин. 2 бала бар. Шуннан инде аспирантурага кирмәгәч ассистент булып урнаштым. Һәм монда ассистентка инде кеше укытучы, башта фикер дә, белем дә юк, таралып беткән. Һәм тегендә дә монда да йөрүгә, инде диссертацияң юк икән, син фән кандидаты түгел икән, синең хезмәт хакында юк. Менә шуннан мин инде мәҗбүр булдым. Монда менә безнең ул вакытта кафедра мөдире, мөхтәрәм безнең остазыбыз Хатип Госман иде. Менә ди Хатип ди, адашты хәзер сиңа шушыннан бер тем бирәм, менә Алтын Урда чорында яшәгән бер Сәйф Сарай ди, шушыны ди. Соң мин әйтәм, Хатип мин белмим бит. Белерсең ди, үзең генә түгел башкаларга өйрәтерсең ди. Менә шушыны аннан соң тагын бер ни бар. Инде бу чорда менә диссертацияңны язсын ди, бу хезмәтеңне ди. Аннан соң хәзер ниләргә алга таба карарсың, чын әдәбиятчы ди, үзенең әдәбият тарихын буеннан буена белергә тиеш. Кем беләсең икән, хәзер нәкин. Менә шулай итеп миңа кирештем. Була куштылар. Аннан соң мин инде яратып, минем бер нием бар. Нинди эшкә тотынсам, мин инде аны теге нитәм. Яратып кына да түгел. Моны мин башкарырга тиеш дип, кай вакыт инде ачу белән дә эшлисең шушына. Мин башкардым, һәм миңа ул бик күп әйбер бирде. Менә мин шушында инде иләрдән Алтын Урда тарихы, үзебезнең тарихны өйрәндем. Һәм шушы мине теге татар итте, анысы да бар. Һәм тагын бер як бар иде. Менә мин ярты нигә 4 айында Ленинградта стажировкада булдым. Шәрх факультетында, Ленинград университетының. Анда хәзер Габдрахман ага Таһирҗанов булды минем Таһир шуның консультантым. Анда зур галимнәр җыелган. Анда менә. Аннан хәзер аның публичный теге Салтыков шәһәренең китапханәсе бар. Аннан соң Шәрх шунаслык институтында аларда мин шул тикле утырдым, ачылганын ябылганга кадәр. Менә бу миңа зур ни бирде, ярдәм итте. Аннан хәзер Мәскәүдә бардым. Монда үзебез менә шундый актарны бер мавыгып китсәң, аны ничектер эченә кирсәң чыгаса килми. Менә шушының нәтиҗәсендә 72 ел диссертация якладым. Ул вакытта теге Алтын Урдага башкасын, анда инде формировкасын, бик ул якларын уйламыйдыр мин. Бераздан теге сәяси якларына бәлкем аны зиһенем җитмәгәндер. Шуннан булай иде. Исемне булай Алтын Урданы без чыгармыйк диләр инде алар. Менә Йолдыз Галимҗан Нигъмәтуллина рус әдәбият кафедрасында эшли. Бик акыллы ханым. Менә шуннан мин бик
bilmeydim. Şuna onun bir neyi var. Şuna Hatiba Osman benim bilen kengäştilerde indi ismin bulay koyduk bizden. Переводы оригинальные произведения Сейф Сарай. Bunda tege bir seyisi yakta közge taşlam altın orada. Менә шулай итеп бик тизгә кирип китте. Аннан соң хәзер мин уйлаган инде алтын урда буенча инде шактый кергәч, мин докторский диссертация язырмын. Шактый эшне эшләгәнем, анда миңа менә уже инде китереп суктылар анда. Менә шул 70 елда. Ярамыйлар име? Әйе, менә ярамыйлар анда мин белдем инде. Һәм менә мин шул 70 елларның ахырында алтын урда буенча инде бер 70-80% язылган диссертациям. Ул туктап миңа икенче текстологиялар берип, ну мин ул файдасы булды. Бары 91 елны гына доктор диссертация якладым. Башка ул инде көнчыгыш классикасы һәм татар әдәбият темасы. Хатыйга бу менә әйттегез бит, сез инде әзер икенче секретарьга әзерләгән кеше булгансыз, диме? Шул борылыш нуктасында фән өлкәсен сайлауыгызга үкенгән вакытлар булмадымы? Үкенмәде. Минем булай иде. Менә анда мин теге нидә, менә мәктәп директоры булып эшләдем. Мин мәктәп директоры булып эшләгәндә шулай ук инде анда колхозның партком секретары, әле авылым яным, менә Аяз Илашның туган авыл Чукмары Сарма районы. Һәм анда инде безнең колхоз председатель иде, Хамит Керам Хәйретдинов. Ул асыңның апасының birinci sekretары булды. Аннан соң Яшелүзәр районының хакимият башлыгы. Менә алардан да өйрәнәсең бит инде. Аннан инде райкомга күчтем мин. Анда хәзер теге парткабинет бедер бераз вакыт нигә пропаганда агитация бүлегендә эшләдем хәзер шушыннан. Һәр китәргә уйлый башлаган мине җибәрмиләр. Шуннан инде чыктылар алар Мансур Хасанович Хасанов ул вакытта КПСС өлкә комитетының фән һәм мәктәпләрен уку бүлеге мөдире, аннан тышкына безнең беренче секретарьга шалтырткан Әсгать Харисов Ахметшин менә күптән дә вафат булды, урыны Илмахта булсын хәзер шушыннан бик авырлык белән генә җибәрде. Менә шушыннан инде мин китте укымыйм анда. Чөнки мин таптым, анда да китсәм инде югалмаган булыр идем. Монда хәзер бераз күңелгә ятышлырак менә өлкә. Үземнеке. Димәк, үзегезнең миссиягез Аллаһ Тәгалә тарафыннан бирелгән миссия шунда булгандыр ул күрәсез. Кызганыч тапшыруыбыз азагына якынлашып җитте, әйме? Шуңа күрә Марсель Прустоларына күчик әле сезгә. Иратларда сез югары бәялый торган сыйфатлар, асыл сыйфатлар. Иратларны асыл сыйфат. Киң күңеллелек. Хатын-кызларда шундай ук. Хатын-кызларда менә хатын-кызга Ходай Тәгалә биргән теге табигыйлык. Ягымлылык. Кайбер хатын-кызларыбызның шул тикле теге кырысны белән шушындай кырыс кыяфәткә керәләр, түрәлек сыйфатын алалар. Мин андый яратмыйм. Менә хатын-кызга хас булган табигыйлык, аның ихлас менә шушындай сыйфатны мин ачыклык, ачык күңеллелек. Сезнең иң зур җитешсезлегегез? Benim en zor yetişsizliğim min indi kişiye şanam min. Neden toyanmayım, lakin aytgan sözlerine indi koy vaqt yolgan ikende күрәсең аның менә күрә тәрбия шундый булган алты. Хәзер ничектер аны теге юкка чыгарасы килми, аның теге дөрес түгеллеген дә беләсең. Әйтсәң инде моңа кешене рәнҗитә. Сезнең өчен иң зур бәхет нәрсә ул? Иң зур бәхет ул инде менә үзеңнең урыныңны табу һәм инде менә мин үлем өлкәнәйгән саен азмы, күпме шушындай үзеңнең инде менә сайлаган юлыңа тугры калу һәм инде бу чиракта минем теге әдәбиятчы буларак, укытучы буларак үзебезнең телебезгә, үзебезнең милләтебезгә тугры калу, аның мәнфәгатьләре өчен көрәшү. Тормышта иң сөймәгән нәрсәгез? Икейөзлелек. Икейөзлелек. Тормыш девизыгыз? Тормыш девизыгыз менә монсына тормыш девизыгыз үзеңнең менә бераз үзеңнең чик барлыгыңа теге тугры калып яшәү. Артыгын нитмә, теге һәр бер көн түшәмбе, потолок дип әйтәләр, шуңа шикелле артык сикермә. Хәзер шушында үзеңнең мөмкинлекләреңне тоеп, инде шушыңа тугры калып яшәү. Амин, шулай булсын. Шулай яшәгәсен. Бәрәкәтле гомерләр насыйп булсын, Хатыйга абый. Рәхмәт, рәхмәт. Татар халкында элегелектән белемгә омтылу асыл сыйфатлардан саналган. Шунлыктан бездә әлифне таяк дип белмәүчеләр юк дәрәҗәсендә булган. Хәзер дә дөньяга Тукайыбыз әйткәнчә, саф ачык күзләр белән, чын аң белән карап яшәргә насыйп булса дигән теләктә бүгенгә сезнең белән саубуллашам, исәнлектә күрешик.